Бисмиллахи рахмани. Иң әүвәле таяк түгел ул. Ул минем атым. Аның кушаматы Тиз узар. Таяк белән йөрү сөннәт өлкән кешегә. Пәйгамбәребез әйтә, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Өлкән кеше таяксыз йөрү тәкәбберлек ди. Аллаһ Тәгалә тәкәбберлекне яратмый. Ә нигә сез бу таякны шундый тасмалар белән бизәдегез? Әйтеп торам бит. Ул ат, ә татарның аты шундый бизәлгән була. Ә уйлыйлар сез шаман дип. Кемнәрдер әйтә сезне сихерче дип. Әстәгъфирулла, бердән. Ул әле һәр сүзнең мәгънәсе бар. Шаман дигән сүз дөрес түгел, ә шәм, мән, анда ике м. Шәм яктылык, мән кеше дигән сүз. Ягъни якты күңелле кеше булып чыга инде татарча. Ә сезнең таякка кешеләр игътибар бирәме? Кешеләр ни әйтер дип яшәмиләр, Аллаһы Тәгалә ни әйтер дип яшиләр. Мин 10 яшемдә ат җигеп 30 чакрымга почта ташыдым. Ә атны бизисең. Почта аты кыңгыраулы була. Ягъни, мәсәлән, юл бирегез, почта килә диеп. Ә бу таяк белән берәрсенең сыртына кундырганыгыз бармы? Кеше яхшыны уйласын, яхшыны сөйләсен, яхшы гамәл кылсын. Кешегә акаеп карарга да ярамый. Без Аллаһ Тәгаләнең коллары һәм адәм балалары. Иң әүвәле ярату кирәк. Пәйгамбәрнең хәдисе бар. Үзара яратышыгызны белгертегез ди. Аллаһ Тәгаләне яратасың, аның бар иҗатын яратасың. Аннан соң зыян салма, зыян салма һәм шөкер итә бел. Кирәкмәгән җиргә тыкшынма ди, кулыңнан килмәгән эшкә. Менә яратуны мин болай күрсәтәм. Нигә качасың? Тарихым Мин Казан кешесе. Менә туган ягым Кама Тамагы, бу Айгыр тавы, ә менә монда Акчарлак, ул минем яшьлегем. Бераз мин керпеле кеше. Керпеле. Тагын ни нәрсә? Юлбарыс юлында туганмын. Татар читеге монда минем танк иде. Татар читеге танкка тибә. Без сугыш кешеләре түгел, хезмәт кешеләре. Хезмәт ветераны өстен сугыш ветераныннан. Хезмәт ветераны иҗат итә. Ә сугыш ветераны ул барыбер кемнедер үтерә. Ә үтерергә ярамый. Ярамый. Хәмит абый, сезнең фамилиягез ничек? Бәлиди. Сез шагыйрь дә бит әле. Әлхәмдүшөкер. Берәр шигырегезне укыгыз әле безгә. Тоткындагы былбыл. Күпме гөлләр, Күпме чәчкә ташлар астында калган. Тиле таш җыя дигәндер. Диле Тиле таш җыя диләрдер. Таш күрсәм, иелеп алам. Таң чыгы, кояш нурлары төшми ул чәчкәләргә. Язмышларың булса шундый, кемгә соң үпкәләргә? Милләтемнең күп баласы Шул гөлчәчкә хәлендә, читлектәге былбыл сыман, татар теле бүген дә. Бу читлеккә ыргытсам таш, имгәнер күк былбылы. Аңлый сүзсез мәхбүс дустым, мин дә шул милләт угылы. Тиле таш җыя диләрдер, таш күрсәм илеп алам. Гаепләмә кеше хәлен, сәбәбен белми алдан. Җыям таш гөлләр өстеннән, башларын күтәрсеннәр. Рәхмәт дигән сыман күктә кагына күгәрченнәр. Азат иттем әсирлектән гөлләрне. Аңа барлар Бу эшемнән көләрме? Ул яманлыкны күрсәң, яман эштән туктагыз дигәнне белгертә сызгырту. Без яман эшне кулыбыз белән дә туктатырга тиеш. Кулдан килмәсә, сүзебез белән туктатырга тиеш. Бер вакытны сугышып яталар. Егермеләп кеше. Уртада икәү сугыша. Сызгыртып җибәрдем дә, алар кочаклаштылар. Хәзер Америкадагы дустым кайтты да, Хәмит, ди, син кешенең гомерен саклап калгансың икән, диде. Берәр нәрсәдә тора. Ә монысы минем әнә яшел утка чыга шоферлар. Яшел утка чыгалар. Аларга мин таяк күрсәтәм. Сез нишлисез? Нигә тәртипне бозасыз дип. Без бит үлчәү, ә үлчәүләр бушлай киңәш бирергә яраталар һәм тәртип саклыйлар. Рәхмәт сезгә. Исән булыгыз. Шулай безне шатландырып яшәгез. Таякларыгыз белән бераз суккалап та алыгыз тәртипсезләргә. Монда сез әйтеп бетермәдегез. Исән булыгыз гына дип. Кирәк әйтергә исән, сау, сәламәт булыгыз дип өчесен дә. Исән, сау, сәламәт, бәхетле, озын гомерле, э, иманлы булыгыз. Амин, амин, амин.